Иске Кулатка бистәсендә яшәүче нәни Кояшчык Сабитов Самир Марат улы бүген үзенең 5 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге матур юбилее белән ихластан аны яраткан әти-әнисе Динара һәм Марат котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Балалар туу йортында беренче тапкыр кулларыма татлы улымны алгач күземнән яшьләр тәгәрәде. Менә икән ул, мәхәббәттә туган татлы балаңны күкрәгеңә кысу бәхете дип уйлап куйдым мин ул чакта. Күзләренә карадым да Маратымны исемә төшердем. Андагы эшләүчеләр дә бит бу бәләкәй әтисе дип истәделәр. Дөрестән дә, ул бик нык әтисенә ышаган булып туды. Мин аны бәхетле булыр балакаем дип юрадым. Аның беренче елмаюы, күзләрен ачып миңа каравы, беренче авазы, барысы да нык хәтердә. Күпләрдән иңдерелгән бәхет дип шашып, яратып кычтылар әби-бабалары да аны. Хәзер инде балабызга 5 яшь. Ул бик яратып Шишмә балалар бакчасына йөри. И татлы да икән әти-әни дигән сүзләрне ишетү. Раббым, бар теләүчеләргә аны ишетергә мөмкинлеген бир. Таң калырлык, бик акыллы, шук, шаян балабыз. Күзләребез генә тимәсен, машалла. Балакайыбыз, карыйбыз да, бары елмаеп, Раббыбыздан сиңа саулыклы, исәнлекле, матур, бәла-казасыз, уңышларга төренгән гомерләр сорыйбыз. Фәрештәләр канаты астында саклап йөртсен иде сине, Раббым. Безнең бәхеткә, әби-бабаларыңның шатлыгына, туганнар, дусларның куанычына шундый ук матур, акыллы булып кал. Тәүфыклы бала булып үс. Без сине алтыныбыз, бик нык яратабыз. Күз карасы, татлы алма, мәхәббәт җимешебез. 5 яшьлек туган көнеңә җыелыштык бүген без. И балакай, бәхетле бул, кайгы-хәсрәтләр күрмә. Дошман дигән начар сүзнең ни икәнен дә белмә. Барасы синең юлларың булсын иде бормассыз. Балачагың матур үссен, зинһар бәла-казасыз. Әти-әниең өчен син иң гүзәл чәчкә төсле. Гомере буе шундый ук бул балакаем көчле. Әби-бабаларың өчен балдан татлы онык та. Үтсен гомер юлларың тик олы булган шатлыкта. 5 яшь кенә, бик аз әле. Тиздән үсеп җитәрсең. Үсеп җитеп безне дә син буйга үсеп китәрсең. Әлегә ашыкма син, нәни генә булып кал. Бар мәхәббәтебезне син, зинһар улым, алып кал. Самирчик, без дә синең бар якыннарыңа кушылып, тантанаң өчен шатланабыз да, котлыйбыз да. Әти-әниеңә исәнлек, сиңа күңелле балачак телибез. Әлеге чорда синең өчен. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың.
мәңгі шулай. Син дип тибәр, син дип тибәр, улы кайын, улы минем. Бәхеткә ең булсын димәк, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым, улы кайын, улым минем. Бәхеткә ең булсын димәк, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым. Самир Марат улы Сабитовны 5 яшьлек беренче юбилее белән чын күңелдән әбиләре Флора Фәритовна, Рәшидә Исмаиловна белән бабасы Мөнир Расимович, апасы Лилия, абысы Илдар гаиләсе белән һәм барча туганнары да котлап аңа җылы теләкләрен ирештерәләр. Яраткан балабыз, Самирчигыбыз, син безнең тормышка сафлык, ышаныч, бәхет алып килдең. Матур көздә, табигать алтынга күмелгән чорда үзеңнең җиһанга килүеңне белдереп дөньяга аваз салдың. Хак Тәгалә дөньяга сине китерде, көз айының салкын таңында. Исем куштык сиңа, тел ачтырдык, җыр җырладык бишек янында. Балаларның булган бәхете якыннарның йөрәк түреннән. Бу тормышка булган ышаныч аталарның изге сүзеннән. Тормышыңда көтеп торсын сине якыннарның иркә назлары. Күңелеңдә калсын мәңгелеккә гомереңнең якты назлары. Балакайыбыз, бүген синең матур туган көнең. Ел сайын син үсә барасың. Бу тормышны олыларча аңлый башлыйсың. Без сиңа ихластан язмышыңда гел бәхетләргә генә күмелеп яшәвеңне телибез. Дусларың чыннар булсын, дошманнарга юлыкма балакайыбыз. Бел, авыр чагыңда да, шатлыгыңда да без бар синдә. Без сине чын күңелдән котлыйбыз һәм тормышыңда һәр вакыт кояш балкуын, көн сайын шатлык килеп торуын һәм балачак тормышы төрле күңеллекләр китерүен телибез. Шәхси мәнфәгатьләреңдә һәр вакыт уңыш һәм югары казанышлар көтсен сине. Әткәң-әнкәеңнең күз нуры булып, барыбызны да шатландырып яшәм. Анығымны кышып алган чакта күңелемдә шатлык уяна. Тормышымның асыл бизәге дим, һәр вакытта кышып мин аңа. Ничек инде үлеп яратмаска, баламның бит татлы баласы. Ия бер Аллам, насыйп ит үзеңә матур юлдан гына барасы. 5 яшьлек матур туган көнең, шатлыкка тулган көнең, аваз салып бу дөньяга мин килдем дигән көнең. Барысы да әйбәт булсын, гел елмаеп син яшә. Бары яхшы дуслар гына булсын синең янәшә. Кадерле Самир, без якыннарыңның бар изге теләкләренә кушылып, бүләккә матур җырда юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Әй бугын сулар кебек ага икән, маңгайларга тирән эзләр сала икән. Карасана без бит әби баба икән, күңел генә һаман да яшь кала икән. Карасана без бит әби баба икән, күңел генә һаман да яшь кала икән. Бары син бит минем сулар һавам икән, тик син генә йөрәгемә дава икән. Син булганга без бәхетле
bilsәң икән, игелекләр гомер синнән ява икән. Син булганга без бәхетле белсәң икән, игелекләр гомер синнән ява икән. Иң изге теләкләрем балам сиңа, бирер идем бар дөньяның гөлен сиңа. Сәламәт бул, бәхетле бул, гомерле бул, туганнарың, дусларыңа кадерле бул. Сәламәт бул, бәхетле бул, гомерле бул, әти-әни туганнарга хөрмәтле бул, әти-әни туганнарга кадерле бул.